Сәлам, дуслар! Татар чарт киңлегендә кабат очраштык. Бу юлы тапшыруыбыз ретро җырлардан торачак. Дуслар, сизәсезме, соңгы арада ретро җырлар халык арасында аеруча яратып кабул ителә. Минемчә, 70 нче, 80 нче, 90 нчы еллар җырларын мәгънәле, камил татар телендә, аеруча моңлы башкарылуы, төрле чын уен кораллары кулланып, искитмәле матур музыкага язылуы өчен якын итәләр. Бу чыгарылышта 80 нче еллар башыннан уртасына кадәрге чор җырларын тәкъдим итербез. Бу вакытка иҗатлары инде гөрләгән, шактый популярлык казанган җырчылар да, зур сәхнәгә әле беренче адымнарын ясап, беренче чыгышларыннан ук халык мәхәббәтен яулый алган талантлы шәхесләр дә карый. Әмма бүген без хит-парадта ун җырчыны искә алырбыз. Әлеге чыгарылышта рейтинг дигән әйбер булмаячак. Бөек җырчыларны бәяләү мөмкин эш түгел. Әйдәгез, хәзер бергәләп карыйбыз. Чыгарылышыбызны, әлбәттә, татар халкының легендасы, бөек җырчысы Илһам Шакировтан башлыйбыз. Илһам ага үз җырлау манерасын, үзенең мәктәбен булдырган җырчы. Бер вакыт Мәскәүгә концерт белән баргач, аңа бер бик талантлы музыкант Илһам, син рус телендә дә җырласаң, син бәһасе булмаган бөек җырчы булыр идең, дигән. Илһам абый ничек җавап биргән дип уйлыйсыз? Зыкины татарча җырлый башлауга ук, мин русча җырлармын, дигән ул. 29 яшендә аңа халык артисты исеме бирелә. Сезгә хәзер тәкъдим ителәчәк Идел буе каеннары җырына көйне Илһам Шакиров үзе язган. Ә җырдагы инструменталь яңгырашның бер өлешен The Doors чит ил төркеменең Hello, I Love You җырыннан алган. Шул рәвешле милли төсмергә яңалык кертергә тырыша җырчы. Илһам Шакиров турында күп сөйләп булыр иде, тик җырга күчик. Карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк Сиңа төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрем, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган Йөрәк җырларымны яңартам. Каеннарның җилдә тирбәлүе Рәхәт бирә минем күңелгә. Белмим, күпме туры килә икән Туган илем буйлап йөрергә. Баганада юлдан күз алмыйча Моңсуланып тора имәннәр. Үсмер имәннәрне иркәләргә Нәзек телле җилләр килгәннәр. Татар халкының легендар җырчысы, моң патшабикәсе Әлфия Авзалова. 8 яшеннән үк җырлый башлаган Әлфия апаны 15 яшендә Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә солист итеп алалар. Әлфия апаның уникаль, кабатланмас тембры бар халыкны да шаккаттыра. Дөньяның 14 телендә җырлар башкара ул. Бервакыт ике айлык гастрольләре вакытында халык каршысында 100 тапкырдан да артыграк чыгыш ясый Әлфия апа. Татар халкы күңелендә ул моң патшабикәсе буларак яши. Ә менә хәзер сезгә Әлфия Авзалованың яшь чагында төшерелгән видеосын тәкъдим итәбез. Әйтәм инде, иркәм димен, гел мине уйлап йөрмә. Гел мине уйлап йөреп син концертны да күрмә. Күзе яшь кенә булса да, хәтере юк иркәмнең. Онытмаса ярар иде, Миңа гашыйк икәнен. Абау бәгърем гармунының ялтырый сәбәпләре. Гармуны да үзе кебек бар сәер гадәтләре. Кызлар күңелен җилкетеп, ялтырап балкып тора. Эчендә магниты бардыр, үзенә тартып тора, үзенә тартып тора. Сабый чактан ук ятим калган, кечкенәдән үк тормышның ачысын татып үскән Флера апа Сөләйманова иҗатта да уңышка тиз генә ирешми. Җыр өлкәсендә профессиональ белеме булмаганга күрә, Аны консерваториягә дә кабул итмиләр. Тавышы юк, хәтта кыяфәте сәхнә өчен килешми дигән сүзләр әйтүчеләр дә була, әмма. Флюра апа үзе әйткәнчә, аны халык яратты, халык мәхәббәте күтәрде, халык танытты. Флюра Сөләйманова дигәч, аның Әниемә дигән җыры искә төшә. Ятимлекнең чын ачысын үзе тойган кешенең әни дип үзәккә үтеп керерлек итеп җырлавы, хәтта каты бәгырьле кешенең дә күзләрен яшьләндерә. Син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назлы җир сулышың. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Тавышы чишмә челтерәвенә охшаган дип әйткәннәр аның турында. Авыр классик әсәрләрне дә, эстрада җырларын да, халык көйләрен дә зур осталык белән башкара алган сирәк җырчыларның берсе ул. Гап-гади татар кызы моңы белән Германия, Куба, Австрия, Америка тамашачысын әсир итә. Вафира Гыйззәтуллина турында сүзебез. Шул ук вакытта Вафира ханым милләтпәрвәр җырчы булуы белән билгеле. Татарстан үз конституциясен кабул итү өчен көрәшеп, трамвай юлын ябып, рельс өстенә дә сузылып ята ул. Чечняга гаскәрләр кертелгәндә чечен халкын яклап, Гыйззәтуллина Россиянең атказанган артисты дигән исеменнән баш тартып, аның таныклыгын Камал театры каршындагы мәйданда протест чарасында утта яндыра. Тынгысыз җанлы, ирек яратучы, милләтпәрвәр Вафира Гыйззәтуллинаның Аккошлар җырын искә төшерик. Күкләрдән соң язлар килми, алда салкын аккошлар Татар сәнгате мәдәнияте өлкәсендә халык җырларын башкаручы җырчы буларак билгеле ул. Аның репертуарында һәрчак халкыбызның затлы, моңлы озын көйләре өстенлек итә. Рафаэль абый Ильясов турында сүзебез. Татар музыкасы үсешенә үзеннән зур өлеш керткән кеше ул. 80 нче елларның беренче яртысында Рафаэль абый инде сәхнә тоткан, халык арасында зур популярлык яулаган. Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров кебек легендар җырчылар белән бер рәттән татар эстрадасының мэтрыннан саналучы җырчы буларак дан казана. Үзен тыңлап үтик, Яшьлегем тугае. Ничәнче мәртәбә нурланып яз килде, тургайлар канатын кагынды. Күзләрең сагышлы, дип әйтте бер тургай, нишлим соң, тургаем, сагындым. Күзләрең сагышлы, дип әйтте бер тургай, нишлим соң, тургаем, сагындым. Ничәнче мәртәбә тургайлар килделәр, тугайлар яшәрде, ямьләнде. Өздереп сайрады, сайрады бер. нота да белмичә Казанга килеп укырга керде. Тырышты һәм зур җырчы булам дигән максатына иреште. Авылдан килгән тракторист егетнең консерваториягә укырга кергәндә залга сыеша алмаган тавышын тыңлап, шаккаткан идек. Замандашлары һәм сәхнәдәшләре Хәйдәр Бигичевны менә шулай дип искә ала. Җырчы иҗатының иң югары ноктасы булып Отелло партиясе санала. Аны дөньяда бары берничә опера җырчысы гына башкара ала. Эмоциональ яктан һәм физик яктан күп көч таләп иткәнгә, аны елына ике тапкыр гына башкарганнар. Ә Хәйдәр абый Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында шушы опера барганда аена дүрт тапкыр башкарган. Бигичев опера әсәрләре генә түгел, халык җырларын да яратып җырлый. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга аның Керим әле урманнарга җырын тәкъдим итәбез. Керим әле урманнарга, каеннар арасына, Сөйлим әле серләремне. Сандугач баласына, Сандугач баласына. Баласына. Каеннар арасында. Хәйдәр Бигичев дигәч, әлбәттә инде аның белән бергә консерваториядә белем алган, соңрак аның тормыш иптәше дә булган күренекле татар җырчысы Зөһрә Сәхәбиева турында сөйләми мөмкин түгел. Авылда фельдшер булырга хыялланып, медицина институтына кергән Зөһрә апа зур сәхнәгә үзешчәнлектән килә. Консерваториягә кабул иткәндә аны Нәҗип Җиһанов үзе тыңлый. Яшь, талантлы кыздан опера җырчысы ясамыйча, аның гаҗәеп матур халык тавышын саклап калдырырга була белгечләр. Зөһрә Сәхәбиева дигәч, аның кайсы җыры исегезгә төшә? Минем күңелдә шундук Җидегән чишмә җыры көе уйный башлый. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, җиде улак. Челтер, челтер ага, Көмеш су, көмеш сулар ага, кошлар сайрый, шул чакларда бигрәк, шул чакларда бигрәк. Татар эстрадасының легендасы, туры сүзле, һәрвакыт ачык, кабатланмас Хәмдүнә апа Тимергалиева. Гади татар авыл кызы мәктәп тәмамлауга ук телефон станциясенә электромонтер булып эшкә урнаша. Әмма табигатьтән килүче талант үзенекен итә. Иҗат юлында төрле авырлыклар, рәхимсезлекләр күрә ул. Әмма халык мәхәббәте аңа иң көчле, иң талантлы, җырлауда үз стилен, үз манерасын булдырган легендар җырчы исеменә лаек булырга ярдәм итә. Хәмдүнә апа иске халык җырларын зур сәхнәгә күтәреп, аларны популяр иткән профессиональ җырчы. Бүген без Хәмдүнә Тимергалиеваның Бәхет юллары җырын тыңлап узырбыз. Юлга чыксам никтер күңелем Яктыра матур уйлардан. Нинди серләр бардыр монда, Чакыра әллә кайлардан. Юлга чыксам җырлап барам, Моң уяна йөрәкләрдә. Әллә сөйгән ярым көтә микән, Көтә бәхет дигән төбәкләрдә. Әллә сөйгән ярым көтә микән, Көтә бәхет дигән төбәкләрдә. Илем иркен, юллар киң озын, Иге-чиге юк юлларның. Тели күңелем һәр кешенең Җирдә бәхетле булганын. Юлга чыксам, җырлап барам. Уникаль тавышлы җырчы. Аның драматик артист буларак та сәләте бик зур иде һәм вокал остасы булды. Татар халык, бүгенге заман эстрада җырларын һәм опера әсәрләрен оста итеп башкаручы универсаль җырчы. Рафаэль Сәхәбиев турында менә шулай дип искә алалар. Ә без аның Каршы ал, баш калам дигән җырын искә алыйк. Ягымлы як җирдә юк икән Казаны. Казаны. Әниләр җылысы ят җирдә юк икән Казаны. Казаны. Диңгезләрдән, тайгалардан, ерак-ераклардан, эй, изге дигәнем шикелле, син мине көткәнсең, Казаным, Казаным. Диңгезләрдән, тайгалардан, ерак-ераклардан, эй, изге моңнар тартты сиңа таба. Җыр өлкәсендә 80 нче еллар башы турында сөйләгәндә, танылган җырчы Шамил Әхмәтҗановны да искә алмый мөмкин түгел. Үз вакытында Шамил абыйны Казаннан Мәскәүгә, аннан Уфага, соңрак Төркиягә дә күчәргә чакырганнар. Иң бай җырчы булырсын, дигәннәр аңа төрек җирләренә димләүчеләр. Әмма Шамил Әхмәтҗанов Мәскәүнең дәрәҗәле исемнәреннән дә баш тартып, Татарстанда кала. Шамил абый шулай ук бик таләпчән, кайчак кырыс, әмма дәрәҗәле мөгаллим буларак та билгеле. Әйдәгез, хәзер аның Бик сагынган чаклар була җырын тыңлап, үзен дә искә алыйк. Бик сагынган чаклар була сине, Тугры Тукай, тугры Габдулла. Ай күрдеге Кояш алды сине, Мәңге янар өчен халкыңа. Үзең өчен түгел, синең өчен. Үз бакчамда саклыйм бер гөлне. Дуслар, бүген Татар чартта сезгә менә шундый легендар җырчыларыбызның матур композицияләрен тәкъдим иттек. Алга таба да Татар чарт татар халкының җыр сәнгатендә асылташлардай сакланган ретро җырларында яңа заманчалары турында да сөйләячәк. Ә сез фикерләрегезне комментарий иттереп язып калдыра яисә директка юллый аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашып торабыз.